Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә, хәзер булачак темалар турында. Адымнар сәгате сукта. Казанда күп телдә белем бирүче мәктәп ачылды. Безнең балаларыбыз дөнья алдында конкурентоспособны булырга тиешләр. Билем йортындагы беренче уку көнен Фәрүзә Мәҗитова күрде. 2 бассейн, 1000-гә якын укучы. 1 сентябрь булмаса бик күңелсез булган булыр иде. Бүген Совет районының кайсы урамында өр-яңа лицей ачылды. Ни өчен ата-аналарны шушы лицейга бирергә тырышкан? Буларның барысы турында тулырак Руслан Хсандинов. Миланча, ит, бәрәңге һәм балыктан гратен. Шын күңелебездән әзерләнгән ризыкларны без инде моннан узатып калабыз. Татарстан балалары быел мәктәптән нинди ризык белән тукланачак? Айгөл Бәдретдинова татып карады. 2 мәктәп арасы хәзер оҗмах бакчасы. Теплоконтроль микрорайонындагы үзгәрешләрне Рәмзилә Гафиятуллина күреп кайтты. Бүген бүтән кеше көтеп алган белем көне ниһаять өйдә торучы турып укыйсы түгел, ниһаять балалар сыйныфташларын һәм укытучы абый-апаларын сагынып мәктәпкә килде. Алар бер-берсен инде ярты ел күрмәгән. Әле бит август буе уку булырмы, тантаналы линейкаларга җыелырбызмы дип шикләнгән иделәр. Чыннан да әле мондый шартларда белем көне уздырылганы юк иде. Быел Татарстанда беренче тапкыр мәктәпкә 56 000 бала килде, укучыларның гомуми саны 430 000-нан артык. Бүген 1 сентябрь белем көне бәйрәм белән Татарстанлыларны президент Рөстәм Миңнеханов котлады. Яңа уку елы мәгариф һәм фән өлкәсе өчен һич шиксез нәтиҗәле булыр дип ышанам ди ул. Татарстанда мәгариф илкүләм проекты гамәлгә ашырыла, заманча мәктәпкә цифрлы технологияләр кертелә. Рөстәм Миңнеханов мәгариф өлкәсендәге барлык хезмәткәрләргә олы ихтирамын белдерә. Бу уку елы зур казанышлар алып килсен диелә президент мөрәҗәгатендә. Белем көнендә Казандагы халыкара мәктәпнең яңа корпусы ачылды. Балаларны котларга президент үзе килгән иде. Мәскәүдән Россия төзелеш министрының беренче урынбасары Ирек Файзуллин да кайткан иде. Ул монда 2 ел эчендә башкарылган эшкә бәя бирә. Бу мәктәпнең дистәләгән иҗат остаханәләре, бассейн, видео һәм тавыш яздырту студиясе, заманча китапханәсе, тренажер залына кадәр бар. Бинаны 2018 елда төзи башлаганнар. Ул Татарстанның сыйфатлы мәгариф системасына үз өлешен кертәчәк диде президент. Мы считаем, что республика, она должна быть конкурентной. Республика без современной международной школы, она конкурентной быть не может. И мое пожелание вот нашим детям, наша задача дать им лучшее образование. Бу көннең йөзләгән вакыйгасы арасында ел вакыйгасына тиңләрдә иде бар. Татарстан мәгарифендә яңа чор башлана. Бүген Казанда күп телдә белем бирүче адымнар комплексы ачылды. Рус, татар, инглиз телләрен тирәнтен өйрәтүче яңа мәктәпләр төзү дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев тәкъдименә Татарстан президенты хуплап кабул итә. Әтиянең балага иң зур бүләге ул туган телгә өйрәтү дип билгеләп үтте Минтимер Шәрипович. Адымнарга беренче адымнарын ясаучылар белән исә Фәрүзә Мәҗитова күреште. Тарихи мизгилләр. Бу ачкыч Татарстанда яңача белем бирүгә юл ача. Моңарчы проектта гына булган адымнар күп телдә белем бирүче комплекс бүген 1224 баланы кабул итте. Тантаналы линейкага проектның авторы Минтимер Шәймиев килде. Белемгә һәм бердәмлеккә юл. Бу бик игътибарга лаеклы әйтер идем лозунгы. Девиз. Чөнки безгә белем алырга кирәк. Менә матур иттереп төрле телләрдә. Дөнья безнең балаларыбыз дөнья алдында конкурентоспособны булырга тиешләр. Телләр өйрәнүгә беренче адымнарын ясаучыларны Илсур Медшин 3 телдә тәбрикләде. Универсиада алдыннан үзенең инглиз телен өйрәнү тарихын искә ала. Тогда было легче разгрузить вагон муки, чем... Ул чакта өйрәнүгә караганда тутырган машинаны бушату җиңелрәк кебек иде. Хәзер 10 ел узгач без чит ил партнерлары белән тылмашсыз гына аралашырга өйрәндек. Макаровларда кызларның рус, татар, инглиз телләрен яхшы белүен тели. Шуңа да монда укырга килгәннәр. Гаиләдә сөйләшәбез татарча. Шуңа кергән инде монда биргә булдык баланы, кызымны. Полилингвальный комплекс безнең өчен бик мөһим. Монда укырга без бит шат. Ларионовлар өйдә татарча сөйләшми, кызларына өйрәтмәкчеләр. Үзләренең татар телен, туган телен белсеннәр өчен, өйрәнсеннәр өчен. Бу мәктәп укучылары арасында күп төрле милләт вәкилләре бар. Кабул иткәндә тел белү дәрәҗәсен исәпкә алганнар. Знать много языков, это, конечно же, очень хорошо. Пригодится очень много в жизни.
Бу зур комплекс балаларга төрле яклап үсәргә мөмкинлек бирә. Спорт белән шөгыльләнер өчен 3 бассейн, 5 күп функцияле спорт залы бар. Мәдәнияткә дә аерым игътибар. 3 актлар залы республика районнарыннан килеп укучыларга интернат эшли. Балтач укучылары белән Минтимер Шәймиев аралашты. Бу мәктәп Казандагы күп телдә укытучы комплексларның бер бинасы гына. Икенчесе Бичурин урамында эшли башлады. Алар 165-нче мәктәп базасында оеша. Телне һәм башка чит телләрне, дәүләт телләрне тирәнтен өйрәнү генә түгел, ә ул шушы телләрдә гомумән алганда гомуми белемне бирү. Бандарин урамында урнашкан әлеге белем йорты Татарстанда күп телле мәктәпләр үсешенә беренче адым. Тагын 3 елдан 6 мәктәп булачак. Анда Яршаулы, Алабуга, Түбән Кама, Казан балалары укыячак. Фәйрүзә Мәҗитова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанда WorldSkills чемпионатында катнашырда егет кызлар әзерләүче лицейда ачылды. Монда робот техникасы, программалаштыру, инженер технологияләренә өйрәтәчәкләр. 187-нче лицей 1200 укучыга исәпләнгән. Күп профильле лицейны ярты ел эчендә диярлек төзиләр. Ул Совет районының Нәҗип Җиханов урамында урнашкан. 3 кыз үстерүче Тимур Булатовлар эшендә бу бик җайлы урын. 1 сентябрь булмаса бик күңелсез булган булыр, 1 классларга бигрәк тә. Шуңа күрә без инде соңга кадәр өметләндек. Булыр әле Алла бирсә дип 1 классларга булса да дип Аллага шүкр булды. Без бик шат. Анагым да үзем дә бик зарыгып кеттек. Инде бармаклары белән санады, кайчан инде 1 сентябрь җитә дип. Без инде беләки түгел, бүгеннән укучылар. Лицей укучыларын бүген Татарстан премьер-министры Алексей Песошин котлый, заманча бүлмәләр белән таныша, календарьга кул тамгасын да калдыра. Я хочу пожелать всем, и в первую очередь первоклассникам Советского района, успешной учебы, хороших оценок. Уважаемые педагоги, в ваших руках будущее нашей республики. Первый пример. Әлеге күп профильле лицейда 800 укучы белем алачак, беренче сыйныфлар 6. Алар өлкән сыйныфлар белән кисешми, бина шулай төзелгән. Әтигәннәрнең башка мәктәпләрдән шушы мәктәпкә балаларын күчерүе, димәк, аларда ышаныч тудырган дигән сүз. Биредә балаларны берничә профиль буенча укытачаклар: физика, математика, лингвистика, мәгълүмати технологиялар һәм башкалар. Югары сыйныф укучылары астрономия фәнен махсус планетарийда үзләштерәчәк. Бу лицейбыз күп профильле. Шуның өчен дәресләр бездә балаларның технология дәресендә алар өйрәнәләр эшләргә робототехникада, 3D ручкалар белән. Иң кызыктырганы, башка мәктәпләрдән айырмалы буларак, лицейда WorldSkills чемпионатында җиңүчеләрне әзерлиләр. Моның өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Өр-яңа лицей ничек инде бассейнсыз булсын ди. Менә карагыз, алар бирдә берәү түгел, хәтта икәү. Дөрес әле балалар бирдә су кыйдып карамаган, ләкин инде бер ничә сәгатьтән бирдә күнекмәләр үтәчәк. Хәзерге вакытта бирдә 23 градус җылы, суныкына килсәк 20 градус. Руслан Судинов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Бүген тагын бер тантаналы вакыйга Актаныш районында булды. Узган ел соңгы токтасына кадәр янып беткән башлангыч мәктәпне монда яңадан салып чыктылар. Ул фаҗигага кадәр монда нибары 13 бала укыган була. Шуңа монда яшәүчеләр авылның бөтенләй мәктәпсез калачагын фаразлап борчуга төшкән иде. Ләкин мәктәпсез авыл бетәчәк авыл икәнен аңлап, республика дәрәҗәсендә бинаны яңадан төзү карары кабул ителә. Хәзер ул бакчада, мәктәптә. Бүген монда беренче кыңгырау мәктәп ачылу хөрмәтенә дә яңгырый. Тантанага бөтен халык җыелган. Кечкенә генә шөгәне өчен бу елның төп вакыйгасы. Ничек кирәкмәсен, нигә беренче садикка йөрделәр Актанышта. Менә җылап кайтадыр инде, мәктәпне сагынып. Балаларның бер ел буе үз авылларында белем ала алмавының сәбәбе җитди. Бер ел элек янгын чыгып, мәктәп төзәтелмәслек хәлгә килгән иде. Менә ул кадрлар. 2019 елның апрелендә янгын юк иткән иске агач мәктәп урынына хәзер менә шундый мәхәббәт бина калкып чыккан. Анда балалар бакчасы һәм мәктәп урнаша. 47 миллионга төшкән бинаны рекордлы срокларда 3 айда салалар. Яңа мәктәп төзелеше Татарстан президенты карары белән республика бюджетыннан финанслана. Кайдадыр бала саны кимеп урта мәктәп башлангычка калганда яки бөтенләй ябылганда шөгәнәдә андый шик тумый. Шундук реакция ясап, шунда акча бүленеп бирелде. Иң мөһиме менә күреп торасы 30 бала бар. Башлангычта 15 бала, балалар бакчасында 15 бала, киләчәктә ул күпмедер артуга таба бара. Бу авылның киләчәге бар. Чөнки ул бик матур табигать кочагында утырган, бик күп шәхесләр биргән авыл бу. Шуны безнең мәктәп сезгә? Авылда мәктәп булгач, рәхәт,
еракта түгел. Бу мәктәпләр җылы. Безгә монда бик рәхәт. Борчылып торадыр инде балаларны менә шулай иртән иртүк торгызып җибәрергә, кайтканда тагын көтеп тора идек инде. Менә хәзер инде Алла бирсә инде үзебезнең авылда булгач инде безгә бик уңайлы. Мин үзем инде менә 3-4 классларны бергә алып барамын. Стажым 27 ел. Мәктәбез бик ошый, бик матур. Заманча мәктәп бакчаның үз спорт залы, ашханәсе бар. Тулы белем алу өчен бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Монда яшәүчеләргә бүген шуннан да зур бәйрәм юк. Мәктәпсез калсак, авыл бетәр дип борчылырга инде урын юк. Актаныш районыннан Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы. 1 сентябрь ил тарихына канлы хәрефләр белән язылган көндә ул. Моннан 16 ел элек Бесланда террорчылар тантаналы линейка вакытында 1128 кешене кулга ала. Бу фаҗигадә 333 кешенең гомере өзелә, шуларның 186-сы балалар. Бүген Төньяк Осетиядә 1000-нән артык кеше һәлак булучыларны искә алырга мәктәп ишек алдына килде. Бүген эшмәкәр Евгений Диданинны атып үтерделәр. 2 ел элек ул үз йортына кергән угрыларга каршы торып, аларның икесен яралаган иде. Бүгенге җинаятьтә кемнәр шикләнелә? Бу хакта тулырак Реальное время сайтыннан белеп була. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз. Алдагы минутларда. Миланча, ит, бәрәңге һәм балыктан гратен. Шын күңелебездән әзерләнгән ризыкларны без инде моннан узатып калабыз. Татарстан балалары быел мәктәптән нинди ризык белән тукланачак? Айгөл Бәдретдинова татып карады. Күчеш чоры. Бер генә этап түгел, бер икенче этапта уже безнең милли китапхана эшли башлаячак. Милли китапхананың яңа бинасында экскурсиялар оештырыла башлады. Китапхана үзе кайчан тулы көчкә эшли башлаячак? Айза Шаймарданов белән. Быел мәктәп укучылары менюсында да үзгәреш бар. Аларны бүген президент Рөстәм Миңнеханов Казанның туклану департаментына барып үзе бәйләде. Монда көн саен 272 мең бала өчен мәктәпләргә ризык әзерләп җибәрәчәкләр. Башлангычта укучыларны кайнар ризык белән бушлай тәэмин итәчәкләр тулырак Айгөл Бәдретдинова. Вот это один день, понедельник, вторник, среда, четверг, пятница, суббота. Неделю сколько раз Меню 12 дней не повторяется. Һәр көнне яңа ризык һәм ул 2 атна дәвамында кабатланмаячак диләр президентка. Это завтраки для всех. Сыер ите, тавык яисә балык, гарнир, ипи, яшелчә һәм кайнар эчемлек. Бу башлангыч сыйныф укучылары өчен меню. Иртәгедән Татарстанда башлангыч сыйныфларны бушлай ашата башлыйлар. Ул ил президенты Владимир Путин кушуы буенча эшләнә. Бу системага күчәр өчен законда 3 ел вакыт каралса да, Татарстан аны ил төбәкләре арасында беренче булып гамәлгә кертә. Менюга быел фасоль кузагы белән ит, ежикларга томат соусы өстәлә. Иң мөһиме ризыкның сыйфатлы һәм файдалы булуы ди президент. Ә шәһәр башлыгы балачак ризыгын татып карады. Ризыклар бик тәмле. Алар барысы да кайнар килеш балаларга килеп җитә. Моның өчен шартлар безнең мәктәпләрдә бар. За лето очень многое поменяли, сделали капитальный ремонт школ, купили новое оборудование. Мәктәпләрдә генә түгел, департаментның үзендә дә һәр даим төзекләндерү алып барыла. Узган ел бу эшләргә 59 миллион сум акча бүлеп бирелгән, быел 34 миллион сум. Шулай ук WorldSkills та ярдәмгә килә. Чемпионатта кулланылган 55 миллион сумлык җиһазлар менә шушында кайтарыла. Шулай ук 550 заманча берәмлек техника Татарстан мәктәпләренә озатыла. Көннән-көненә әзерләнелә. Төнге смена әзерли, заготовкалар һәм блюдалар. Аннары безнең шок охлаждение +2, +6 һәм иртә белән балаларга свежий әзерләнгән шын күңелебездән әзерләнгән ризыкларны без инде моннан узатып калабыз. Бүген Казанның туклану департаменты Татарстандагы мәктәпләрнең яртысын кайнар ризык белән тәэмин итә. Бу 289 мәктәп, 635 балалар бакчасы, 272 мең бала дигән сүз. Меню может меняться. Сезонына карап меню үзгәрергә мөмкин, аңа төрле җиләк җимеш өстәлә. Балаларга ризык ошасын дип һәр даим яңалыклар да кертергә тырышабыз. Быел 72 мең башлангыч сыйныф укучысы бушлай тукланачак. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Башлангычта укучылар бушлай туклана, сыйныф җитәкчеләренә өстәмә акча түли башлыйлар. Яңа уку елы мәктәп тормышына шундый үзгәрешләр алып килде. 1 сентябрьдән илдә тагын ниләр үзгәрәчәген Чулпан Касыймов барлады.
1 сентябрьдән башлангыч сыйныф укучылары ашханәдә бушлай туклана башлый. Кайнар ризыкны көнгә бер тапкыр әзерләп бирәчәкләр. Яңа уку елыннан сыйныф җитәкчеләре 5000 сум күләмендә өстәмә акча алачак. Бу хакта Россия президенты Владимир Путин гыйнвар аенда федераль җыенга юлламасында игълан иткән иде. Шул ук вакытта мөгаллимнәр өчен төбәк компенсацияләре дә саклана. Мәктәпләрдән айырмалы буларак югары уку йортларында битлек кияргә туры киләчәк. Бу студентларга да, мөгаллимнәргә дә кагыла. Шулай да лекцияләрдә аны салып торырга була. 65 яшьтән өлкән укытучыларга дистанцион рәвештә эшләргә киңәш итәләр. Чит илдән килгән студентлар 14 көнгә изоляциягә җибәрелә. Бүгеннән гражданнарга үзен белгенлектә дип игълан итү җиңелрәк булачак. Бу 50 меңнән алып 500 мең сумга кадәр бурычы булган һәм аларны түли алмаган кешеләргә кагыла. Моның өчен күп функцияле үзәккә гариза бирергә кирәк. Суд приставлары тикшергәннән соң гражданин штрафлардан азат була һәм ярты елдан белгенлектә дип игълан ителә. Эшчәнлек алып бармаган шәхси бизнес вәкилләрендә бердәм дәүләт реестрыннан төшереп калдырулары бар. Бу 15 ай дәвамында салым түләмәгән һәм инспекция алдында хисап тотмаган эшмәкәрләргә кагыла. Банктан алган кредитны вакытыннан алдан түләп куйсаң, иминиятләштерү өчен тотылган акчаның бер өлешен хәзер кире кайтарып була. Гаризаны 7 көн эчендә тапшыру шарт. Сатып алган автомобильне хәзер 10 көн эчендә исәпкә куярга кирәк. Пандемия чорында ул 90 тәүлеккә кадәр озынайтылган иде. Чит илдән килгән кешенең Россиядә торагы бар икән, ул бирегә туганнарын да чакырала. Элек мондый мөмкинлек югары квалификацияле белгечләрдә генә була. Шулпан Касымова, Яңа гасыр каналы. Казанның Авангард урамында яшәүчеләрнең үз бәйрәме теплоконтроль микрорайонында ишек алларын ремонтлап, янәшәдә генә парк булдырганнар. Тантанага Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов үзе килде. Үзгәрешләр монда безнең ишек алды программасы буенча башкарыла. Шәһәр читендә яшәүчеләрнең үзләрен үзәктә кебек хис итүләренә Рәмзилә Гафиятуллина да инанып кайтты. Балаларның шат авазларына күмелгән әлеге мәйданның элек нинди хәлдә булуын паркта Габиләр яхшы белә. Мин монда 60 ел яшим. Без мондый бәйрәмне дә коллективда күргәнбез юк. Бөтен кеше алалар җылымра күреп. Үзгәрешләрне бүген президент үзе килеп күрде. Миләүшә апа күрше йортта инде 50 ел яши. Хәзер аның тәрәз төбендә оҗмак бакчасы. Тәрәзәдән карап шушы сәхнәләрне эшләттем инде мин. Көн сайын сөенеп карап торадырым. Үзәктән читтә яшәүчеләр мондый үзгәрешләр турында күптән хыялланганнар. Ниһаять Авангард урамына да бәйрәм килде. Рәхим итегез. Урамның атамасы Авангард булса да, мондагы шартлар элек бер дә алдыңгы түгел иде. Микрорайонның үткәне шомлы. Кеше монда йөргә куркадыр ие. Хәзер инде монда ничек матур ясадылар, балалар уйныйлар, барысы да әниләр монда чыгып сөйләшәләр. Балаларга бик ошый, мондан кайтасы да килми аларга. Шушы тирәдә генә яшим. Кичендә чыга алам, көндезендә чыга алам, кибеткә барганда да чыгып кирип алам. Ял итәргә монда бик рәхәт. Монда һәркем үзенең күңеленә якын шөгыль таба ала. Әйтик, менә монда велосипед тайру осталыгын арттыруны, ягъни pump track, монысы workout, аның янәшәсендә универсаль спорт мәйданчыгы. Татарстан президент аппараты җитәкчесе Асхат Сафаров та ачык һавада шахмат уйнаучылар яныннан булай гына узып китә алмады. Хәзер теплоконтрольне шәһәр чите дип атарга тел әйләнмиде мэр. Зур Казан боҗрасы ачылгач, трамвай белән үзәккә кадәр килергә була. Хәер, анда кадәр йөрүнең кирәге дә юк. Сыйфат ягыннан әлеге парк башкала үзәгендәгеләргә тиң. Моннан кайтасы да килмәй. Сквер 2 мәктәп арасында урнашкан, янәшәдә генә балалар иҗат үзәге. Киләчәктә анысы да бәйрәмчә киенәчәк. Президентка Олимп бинасын капиталь төзекләндерү проектын тәкъдим иттеләр. Республикабызда зур гына программа ишек алдыларын тәртипкә салу. Менә монда сезнең ишек алды бик матур булган. Игелеген күрегез, рәхәтен күрегез. Кайчандыр урамга бер лампочка янган урыннарда хәзер тормыш гөрләп тора. Үзәктә яшәмәсәләр, аларга мөнәсәбәт үзәктә. Рәмзилә Гафиятуллина, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Чаллының кадет мәктәбен тәмамлаган егетләрнең илнең иң яхшы хәрби уку йортларында белем алу мөмкинлеге дәвам ителә. Герой Илдар Маннанов исемен йөрткән мәктәп оешканга быел инде 35 ел була. Бүген кадет мәктәбе һәм 2-нче татар гимназиясендәге тантаналы линейкага Фәрит Мөхәммәтшин дә килгән иде. Тулырак Илшат Аюпов. Кадет мәктәбендә бәйрәмдә хәрбиләрчә формадан киенгәннәр тигез сафка тезелгәннәр. Әлеге тәртипкә 1-нче сыйныфтан ук өйрәнәләр. Но дисциплины, строиться ровно, строевой ходить. Мой ребенок идет в 1 класс, в кадетскую школу. Малай кешегә хәрби әзерлек бик кирәк, монда ул тәртипкә өйрәнеп үсәчәк. Именем кадет я буду дорожить.
Кадетлардан оештырылган парадны Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин да килеп күрде. Бу мәктәпне төзекләндерер өчен республика бюджетыннан 132 миллион сум акча бүленә. Булачак диңгезчеләрнең беренче дәресе Дәүләт Советы рәисе белән уралашудан башлана. Вам приятно, что вы в этот лицей поступили? Бу мәктәпне бетерүчеләрнең күбесе илнең танылган хәрби уку йортларында белем ала. Ну, в эту школу я хотел стать военным. Мәктәптә белем алудан тыш бик күп нәрсәләргә өйрәндем. Киләчәктә диңгезче булырга телим. Монысы Яршалының Муланур Вахитов исемендәге икенче татар гимназиясе. Төзекләндерүгә, җиһазлауга 180 миллион сум акча бүленгән. Ул киләчәктә татар теле белән бергә чит телләрдә өйрәнелә торган милли мәгариф үзәге булырга тиеш. Татар, инглиз һәм немец телләре өйрәнү өчен бөтен шартлар да билгеләнгән. Робот техникасы белән җитди шөгыльләнәләр, WorldSkills'та катнашканнар, ә спортта беренче урында татар көрәше. Менә 6-нчы ел китте, шөгыльләнәм 1-нче класстан. Бик яраттым көрәшне. Яңартылган икенче татар гимназиясының бөтен җирендә татар мөхите хөкем сөрә. Стеналарда татар халык әкиятләрен, аларга иллюстрацияларны күреп була. Беренче сыйныфка биредә бүген 92 бала керә, алар инде үзләренең беренче белем дәресенә керешкән. Татар туган әти-әнинең телен онытмаска, саклап калырга бу булгавыр вакытларны. Менә безнең беренче президентыбыз Нетимир Шарипович бик борчыла бу мәсьәләдә. Бөтенебез борчылабыз. Ләкин ул тәкъдим итте полилингваль мәктәпләр ачырга. Бу сезнең мәктәп без булган мәктәптә чиста татар телендә матур иттереп татарларны җыеп укыталар. Димәк, буыннан буынга әти-әниләребезнең телебез сакланып, шушы яшьләр аркылы яңа гасырда саклап калабыз. Эшлекле сәфәре вакытында Фәрит Мөхәммәтшин җылылык электр станциясе хезмәт коллективы белән дә очрашты. Биредә 950-дән артык кеше хезмәт куя. Коллективка киләчәктә дә республика сәнәгате өчен тотрыклы терәк булу бурычы куелды. Яршалыдан Илшат Әюпов, Рамил Зәкиев, Яңа гасыр каналы. Акбарс банк беренче сыйныф укучыларына 2 дәүләт телендә эшләнгән белем бирү әсбаплары тапшырды. Барсикның Татарстан тарихы буйлап сәяхәте дип аталган китапның беренче ияләре Казанның 2нче татар гимназиясе укучылары. Беренче сыйныф укучылары өчен бүген икеләтә бәйрәм. Белем көненнән тыш алар Акбарс банктан өстәмә белем алу әсбаплары алды. Кыю, Барсик, акыллы банкомаш һәм шат күңелле выручалочка маҗаралары турында матур бизәкле китап быел сезнеке. Барсикның Татарстан тарихы буйлап сәяхәте дип аталган китап балаларның күңеленә хуш килде. Ул 2 дәүләт телендә эшләнгән. Укытучыларга сыйныфтан тыш дәрес алып барырга ярдәм итәчәк. Маҗаралы итеп тарих белән танышырга, төрле уеннар, биремнәр эшләргә була. Мин яратам рәсемнәр, мин иге кайткачтым ясырмын. Бу китапта күп уеннар бар. Мин кайткач аларны уйныйм. Инде 24 ел буе әлеге банк безнең беренче сыйныф укучыларына Татарстан күләмендә китапчыклар, китаплар, әсбаплар бүләк итеп килә. Дөрестән дә әлеге олуг бәйрәмдә белем көнендә балаларга бер бүләк алу ул зур ихтирам. ТСРның 100 еллыгына багышлап эшләнгән китап барлыгы 58 мең укучыга тапшырылды. Китаптан тыш хәзер компьютер һәм смартфоннар өчен дә аерым уен кушымтасы эшләнгән. Ойза Шаймарданов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Татарстанда җитештерелгән товарларны хәзер читтә дә беләләр. Бүген хөкүмәт йортында кече һәм урта бизнес вәкилләрен бүләкләделәр. Алар арасында тун җитештерүчеләр, исәпләү техникасын ясаучылар һәм республиканың сәләтле балаларга һәм шулай ук яшьләргә ярдәм итү үзәге дә. Алар ТСРның 100 еллыгын бәйрәм итүгә кушыла һәм үз товарларына юбилей тамгасын куеп сата башлый. Казан белән Әлмәт бу яктан лидерлар рәтендә. ТСРның 100 еллыгы уңайыннан да чаралар дәвам итәчәк. Тиздән Тукай районында мәсәлән Илһам Шакиров истәлегенә һәйкәл ачылачак. 2 еллык төзекләндерүдән соң Яршаллы Татар дәүләт драма театрында ачылачак. Бүгеннән яңа бинага күчкән Татарстан милли китапханәсендә халыкка бушлай экскурсияләр оештыра башлыйлар. Хәзерге вакытта монда күчеш чоры, бу хакта бүген Татарстан мәдәният министры һәм милли китапханә җитәкчесе белдерде. Китапларны иске биналардан яңасына китереп системага салалар. Инде бер айдан китапларга заказ ясап укырга мөмкин дә булачак. Декабрьдә тулы көчкә эшли башлыйлар. Беренче экскурсиядә Ойза Шаймарданов та булды. Рун язмасы, уйгыр хәрефләре, гарәп әлифбасы, латиница һәм кириллица. Милли китапханәгә аяк атлауга менә шушындый хәрефләр дөньясына үтеп керәсең. Чынлыкта исә бу татарның 1000 еллык тарихында кулланылган әлифбасы. С правой стороны классическая библиотека. Бүген мондай манзараны теләгән һәркем күрә ала, ләкин әлегә экскурсияләр аша гына. Бүген шуларның беренчесе узды. А здесь уже празднуют первые 10 лет
Китапхана тулы көчкә эшләп китсен өчен берникадәр вакыт кирәк. Милли китапхананың җитәкчесе Мәдинә Тимирҗанова моны китапларны системага салып урнаштыру белән аңлата. За неделю перевезли где-то порядка. Бер атна эчендә 80 тонна китап китердек. Бу 6000-дән артык атамадагы әсбаб дигән сүз. Китапларны китергән саен шулай системага салып барачакбыз. Бер генә этап түгел, беренче этапта без шушы ачык пространстволарны ачабыз. Икенче этапта уже безнең милли китапхана эшли башлаячак. Шул рәвештә милли китапхана тулы көчкә декабрьдә эшли башлаячак. Безнең иҗат төркеме төшергәндә китапхананың уку залын тәртипкә китерәләр иде. Ачык файдалануга 170 мең китап куярга дигән уйларыбыз, планнарыбыз бар. Бу инде милли китапхана өчен ачык файдалануга куела торган бик зур сан. Башка җирләрдә, милли китапханәләрдә мондый күп сандагы китапны ачык файдалануга куймыйлар. Шушында ук сирәк кулъязмалар саклануларны халыкка аерым тәкъдим иткәннәр. Теләгән китабыңны укыр өчен һәр китапханәчегә мөрәҗәгать итәргә кирәкме? Аның өчен менә шушындый махсус автоматлаштырылган җиһаз бар. Моның өчен бары тик синең белән бердәм китапханә билеты булырга тиеш. Личный бүлмәңә керәсең, шәхси бүлмәңә, китапны куясың махсус өстәлгә. Китапхана билеты исә шушы штрих-код аша үткәрәсең. Выберите действие. Шушыннан соң Положите книги на китапны пол. алып мөмкин укырга. Ә инде кирәк түгел икән, аның өчен акыллы полкада калдырырга мөмкин. Башка хәрәкәт эшләргә кирәкми. Вассалам. Милли китапхана буенча экскурсия ял көннәреннән кала көн саен дәвам итәчәк. Аның өчен алдан теркәлергә кирәк. Айзат Шаймарданов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Уңышлар сезгә һәм әлбәттә Яңа Гасыр каналында гына калыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сүзнең ганәчнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Данил Мастер белән берлектә барлык нечкәлекләрне исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнгән уникаль аш бүлмәсе ясагыз. Кухняның өчде проекты, китереп бирү һәм урнаштыру бүләккә. Казан шәһәре, Восстание урамы, 23-нче йорт. Телефон номеры 260-766. Данил Мастерга һәр клиент кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакайда аязучан болытлы һава 19 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама ярчалы Алабугада сүрән көн 18 градус. Төньякта Актаныш Әгерҗе Менделеевскида болытлы җылылык 17 градус. Төньяк көнбатышта аязучан болытлы һава 19 градус җылы. Көньяк көнбатышта Болгар-Буа Чүпрәледә 19 градус. Чистая Нурлат Мамады Ширмешәндә аязучан болытлы һава 17 градуска кадәр җылы була. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 39 меңгә якын кеше операция ясамыйча ярдәм ителгән. Артрит, артроз, бүсер, операция. Тукта, умыртка баганасы һәм буыннар авыртуы вакытында доктор Озка ашыгыгыз. Бирдә иң куркыныч авыруларны операциясыз һәм протезларсыз дәвалыйлар. Өр-яңа җиһазлар һәм дәвалау схемалары. Доктор Оз. Оцените все преимущества новых современных жилых комплексов от компании «Грань». Вам понравится здесь жить. Телефон 2-677-677. Үз фатирыгыз турында хыялланасызмы? Грань төзелеш компаниясының Горд Парк Новый Горки торак комплексында хыялыгыз тормышка ашачак. Кирпич йортта ремонт ясалган, бүген кирип яшәрлек фатирлар сезне көтә. Сәүдә бүлеге телефоны 2677-677. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава көндез 19 градуска кадәр җылы. Җил көньяк көнчыгыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 760 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 58%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Безнең каналда калыгыз.